Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Менә күптән түгел генә без сезнең белән Рамазан аен каршы алырга, Рамазан аен ничек каршы алырга, ничек үткәрергә, ничек рузаларны тотырга дип сөйләшкән идек. Инде килеп җитте шул көн, Рамазан ае чыга, Рамазан аеның соңгы көннәре һәм Рамазан аеның соңгы көннәрен ничек үткәреп, Гаит бәйрәмен ничек каршы алырга икәнлеге турында сөйләшергә вакыт җитте. Гаит бәйрәме. Нинди сүз ул гаит? Гарәп телендә Ид дип атала. Ид әл-фитр. Гарәп сүзендә әл-Ид ада, яуду, аудан дигән тамырдан алына. Аның мәгънәсе әйләнеп кайту дигән сүз. Элек-электәге галимнәр булай дигәннәр. Әл-Ид ул кашан кешеләр җыела, һәр елны яки һәр атна саен яки һәр айны. Ягъни әл-Ид, гаит. Ел саен бу көнне безгә бәйрәм әйләнеп кайта. Ел саен безгә шатлану һәм куану килә. Шулай ук әл-Ид сүзе гаит. Бу сүз нәрсә өчен аталган? Чөнки бу көнне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бик күп хәерлене салган. Аларның арасыннан берсе ул ай буе ураза тотып, ашау-эчү һәм җинси мөнәсәбәтләрдән тыелганнан соң бу көнне инде ашау-эчүләр һәм башка нәрсәләр рөхсәт ителә башлый. Шулай ук бу бәйрәм һәм ул бәйрәмне мөселман дөньясы инде улуг итеп бәйрәм итә. Ид, гаит. Бу безнең ислам шариаты белән беркетелгән бәйрәм. Ислам шариатында, безнең ислам динендә ике гаит бар. Берсе Ид әл-Адха, икенчесе Ид әл-Фитр. Без хәзер сезнең белән Ид әл-Фитр ураза гаите хакында сөйләшәбез. Инде Корбан әл-Адха ул хакта Корбан көннәренә җитә алсак, иншалла, ул вакытта сөйләшербез. Элек-электән безнең татар халкы, мөселман халкы гаит бәйрәмнәрен олуглап үткәргәннәр. Һәм дә безнең татар халкында, чөнки алар мөселман булганнар, татар халкында башка бәйрәмнәрне үткәреш булмаган. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям менә бу көнне бәйрәм итәргә кушты. Һәм Мәдинә шәһәренә күченеп килгәчтән ул күрде, халык ниндидер бер бәйрәм үткәрә. Ул Науруз бәйрәме иде. Сырады бу бәйрәмнең кыссасын. Һәм әйтте, Аллаһ безгә ике гаит бирде, ике бәйрәм бирде диде. Шулай итеп ул атады ураза гаитен һәм Корбан гаитен. Инде гаит сүзенең һәм гаит бәйрәменең нәрсә икәне турында сөйләштек. Хәзер ничек бу бәйрәмне үткәрергә? Ничек бу көн мөселман дөньясында уза яшәгән сөйләп узасы килә. Гаит көнне мөселман дөньясы, мөселман кешесе әлбәттә иртәнге намазга торгачтан, иртәнге намаздан соң иң әүвәл фитра садакасын тарата. Әгәр дә моңа кадәр таратмаган булса, һәм иң яхшы вакыт иртәнге намаздан соң фитра садакасын тарату. Фитра садакасы хакында берничә көн элек сез белдегез. Фитра садакасы хакында аның әһәмияте һәм хикмәте нәрсәдә? Менә шушы бәйрәмнең мискин факирләргә күрсәтү. Мискин факирләргә ризык илтеп бирү. Аларга менә шушы зур шатлыкны күрсәтү. Шулай ук фитра садакасы ул шаир Аллаһ, ягъни бу динебездә беркетелгән шаир, ягъни Аллаһка якынаю гыйбадәтләре. Шуннан соң гаит намазына бару. Гаит намазына әлбәттә мөселман кешесе инде гысләр алып, пакланып, хуш исле майлар сөртеп, гаит намазына бара. Элек-электән сез моны барыгыз да хәтерлисез. Мәчетләргә иртә торып, гаиткә бару вакытлары. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәтендә бу беркетелгән эш. Шулай итеп, намазга баргач, имам хутбә сөйли, сөннәт буенча. Һәм имам 2 рәкать гаит намазы, бәйрәм намазы укый. Кешеләр аңа ияреп, аның артыннан бу намазларны укыйлар.
Шуннан соң инде мәчеттән чыгып таралашалар. Менә шуннан соң сорау: ничек бәйрәмне, ничек бу көнне уздырырга? Көн әле башланды гына. Гаитның вакыты инде әлбәттә духа намазы башланганнан иләгә кадәр. Гаиләгә кайта мөселман кешесе бүләк бирә. Менә монда мисал өчен чәчәк бирү. Әни әтигә аларга хас үзләренә шатландыра торган бүләк бирү. Балаларга төрле тәмле, баллы, татлы ризыклар, күчтәнәчләр, уенчыклар, булар берсе дә тыелмаган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бу бәйрәмне бәйрәм итәргә кушкан. Тик мен тәшәббәһә бикавмин фәһуа мин, башка халыкларга охшарга ярамый. Кем дә кем башка халыкларга охшарга тырышса, ул алардан булыр да дигән. Ягъни мисал өчен башка бәйрәмнәр, анда чыршылар тагып, шампанскилар атып, тагы ниндидер көннәрне билгеләп, ниндидер вакыйга белән бәйләп, бездә булмаган бәйрәмнәрне үткәрәләр, хәтта татар халкы менә шуңа күчте хәзер. Уйлап карасаң, гаит көнне карыйсың, менә мәчеткә йөрүче, динне үтәп алып баручы мөселманнардан кала, менә башка безнең гомумән татар халкы бу бәйрәмне бернинди теге әһәмият бирми. Кайталар, көндәге чәгенә кыймакны әйләндереп ала да хатын, чәй эчә дә, кем көне аның эш белән мәшгуль, эш дәвам итә. Кем нәрсә эшли? Бу безнең олуг бәйрәм. Сез карагыз, әнә теге көфрлек бәйрәме. Ничә бәйрәм алар? Мен һәрберсен алар иглан итеп, төрле бизәкләр белән каршы алып, халыкны күндереп бетергән, хәтта ял көннәре билгеләп куялар. Ә безнең мөселман халкы, татар халкы, үзен мөселман дип атап, үзебезнең шушы бәйрәмебезне кадерен дә белмибез. Бу дөрес түгел. Бу көнне без олуг бәйрәм ясарга тиешбез. Аны инде балаларга әлбәттә исләрендә калсын өчен күбрәк күрсәтергә кирәк. Менә бездә диндә булмаган бәйрәмнәрне тыелырга тиеш. Һәм үзебезнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям биргән бәйрәмне Аллаһ Тәгалә безгә шушы ике бәйрәм биргән. Менә бу бәйрәмнәрне без олуг итеп үткәрергә тиешбез. Һәм әйткәнебезчә инде бу бәйрәм гырыфка кайтып кала. Мисал өчен элек-электән бәлеш пешерү, зур итеп табыннар кыру булган бит инде. Хәзер генә менә булар безнең инде гади көнгә генә әйләндерделәр. Элек-электән анда кем кайсы гаиләдә ничек эшләгән, инде моны барысы үзләре белә, гырыфка кайтып кала. Хәтта монардан да күбрәк бәйрәм итәргә ярый. Элек-электән мисал өчен бәлеш пешерү, чәйләр кую, тагын нинди тәмле татлы ризыклар пешерү, монарга тагын да истәргә була. Балаларга воздушный шарлар ясарга була. Хатыныңа матур итеп чәчәк алып кайтып бирергә була. Шулай ук хатыны иренә төрле бүләкләр бирә ала. Әти әнинең барып хәлен белеп, аларны бәйрәм белән котлап, аларга зур-зур бүләкләр бирү, халал бүләкләр бирү. Туганнарның хәлен белү, туганнарны шалтыратып котлау. Менә шайтып мөселман дөньясы бу көнне олулап үткәргә тиеш. Тик табыннарыбыз халал булсын. Һәм башка халыкларга охшап, урысча әйткәндә уподобляться итеп, анда мисал өчен лимонадны атып, теге шампанский аткан шикелле, тагын ниндидер анда чыршылар һәм нәрсәләрдер куялар, анарга охшатып, менә шундыйга кайтарып калдырга түгел. Һәм тыелмаган нәрсәләр белән безнең бәйрәмебез матур итеп узырга тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааля тоткан уразаларыбызны кабул итсен. Биргән фитра садакаларыбыз тиешле урыннарына барып җитеп, мөселман кардәшләребезне шатландырырга насыйп әйләсен. Гаит намазларын Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямнең сөннәте буенча гаит намазларын укырга насыйп булсын. Гаит көнен бәйрәм итеп, шатлану, куану, туганнар белән очрашу һәм бәйрәмнәребезне зур итеп үткәргә Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирсен. Субханакаллаһумма ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون